Кайсы гына табибка мөрәҗәгать итсәк тә, анализ тапшырырга кушалар. Анализларны тирәнтен тикшерү эше район үзәк дәваханәсе диагностика лабораториясендә башкарыла. Флюрә Җәләддинова 45 ел лабораторияда хезмәт куя. Иртәнге якта пациентлардан кан алып, аннан соң тирәнтен тикшерү ясау медицина лаборантының төп бурычы. Мы на работу ходим как на праздник. Я даже девочкам говорю, приходите на работу как на праздник. На работе всякое бывает. И нагрузки большие, и не хватает сотрудников. Но нам эта работа очень-очень нравится. Мы любим свою работу. Если бы не любили, мы бы столько не работали. Минем хезмәт сабырлык та, зур җаваплылык та таләп итә, ди Флюрә ханым. Кан бирергә төрле кеше килә, яңа туган сабыйны килеп, олы яшьтәгеләргә дә ихтирам күрсәтергә кирәк. Лаборантның игътибарлы төгәл булуы дөрес диагноз куярга мөмкинлек бирә. Каннан йогышлы авыруларны да, онкология, лейкоз кебек җитди авыруларны да ачыкларга мөмкин ди белгеч. Пришла в 1978 году, у нас было, знаете, вообще мало было диабетиков. Детей было вообще не было диабетиков детей, да? А сейчас и детей много диабетиков, а взрослых уж вообще полно. Район үзәк дәваханәсе лабораториясендә 20-гә якын медицина персоналы хезмәт куя. Заманча җиһазлар, камилләштерелгән техника лаборатория эшен тизрәк һәм уңайлырак итә. Мы служба, которая, так скажем, идет в ногу с врачами, то есть мы ихняя помощь, ихняя, так скажем, подмога к постановке диагноза, к постановке лечения, то есть мы помогаем выявить врачам то или иное заболевание. Кеше гомренең кыйммәтен белеп, зур җаваплылык белән хезмәт итәләр дәвахана лабораториясендә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.